Исәнмесез, ұзын-ұзық yollardan соң яңалыклар чыгарылышы үз эшен дәвам итә. Студияда Роза Хәбибуллина алга таба койбер темалар турында. Электрон хезмәт кенәгәләре вокзалларда бушлай бәдрәфләр. 2020 ел нинди үзгәрешләр алып килде? Пособиеләр һәм пенсиялар артты, аларның күләме нинди? Яңа елдан яңа тормышка аяк бастылар. 1 гыйнварда шәһәр тарихында беренче тапкыр яңа гаилә теркәлде. Яңа елда яңа законнар, 1 гыйнвардан норматив актлар һәм аларга төзәтмәләр үз көченә керде. Яңалыклар халык тормышына кагылышлы төрле мәсьәләләрне кузгатты. Дилерлар транспорт чараларын исәпкә куя ала, электрон хезмәт кенәгәләре керә, контакт зоопарклары тыела. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. 2020 елның 1 гыйнварыннан Россиядә сәүдә үзәкләрендә һәм базарларда контакт зоопарклар тулысынча тыелган. Бу мәсьәлә берничә тапкыр күтәрелде һәм ниһаять закон үз көченә керде. Шул ук документ кыргый хайваннарны асрауны тыя, шулай күзәтүчесез этләрне һәм псиләрне аулауны регламентлаштыра. Яңа кагыйдәләр буенча тотылган хайваннар приютларга килтерелеп, вакцинация һәм стерильләштерү үтәргә тиеш. Шуннан соң алар элекке яшәү урыннарына кайтарылачак. Тоту һәм чыгару процессы видеога теркәлергә тиеш. Вот это законодательство действует на те, скажем, приюты, которые будут участвовать в сфере государственных услуг по отлову животных. Частным приютам это как бы рекомендуется только, то есть это не обязательно. Моннан тыш шул ук закон потенциаль куркыныч эт тукымнарын билгели. Аларны бурынчыктан башка йөртү тыела. Исемлеккә 12 тукым кергән. Алар арасында акбаш бульдогларның кайбер төрләре, аларның метислары, шулай ук бүре эт гибридлары бар. Моның өчен билгеләнгән урыннардан тыш этләр йөртүне тыючы документта үз көченә керде. Әмма шулда бу мәсьәлә кискен тора, чөнки шәһәрдә этләр өчен бер генә мәйданчык бар. Шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев проблемны контрольгә алырга вәгъдә бирде. Площадки для выгула собак, они в городе нужны. Одной площадки явно недостаточно для полумиллионного города. Люди держат собак, но это их право, желание. В Челнах все-таки есть место, где можно погулять не в ущерб кому-то. 1 гыйнвардан электрон хезмәт кенәгәсе кертелә. Документның цифрлы форматы документлар әйләнешен оптимальләштерергә һәм тизләтергә, шулай ук контрольне тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Этот год у нас будет идти электронные, на предприятиях трудовые книжки будут идти в электронном виде, в бумажном виде. С 2021 года переходим только на электронный вид ведения трудовых книжек. Но если вдруг гражданин захочет оставить себе ведение трудовой книжки в бумажном виде, для этого он должен написать заявление в свою кадровую службу, в отдел кадров. 1 гыйнвардан ук вокзал бәдрәфенә йөргән өчен түләргә туры килмәячәк. Бу ерак араларга йөрүче поездлар китүче һәм шулай ук башкаларның барлык вокзалларына кагыла. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. 2020 елның гыйнварында Россиядә яшәү минимумы 850 сумга артты. Хәзер әлеге сумма 12130 сумны тәшкил итә. Бу хезмәт хакларында гына түгел, больничныйларны түләүдә, йөклелек һәм бала табу, бала карау буенча ялда да чагылыш табачак. 2020 елда ана капиталы 13000 сумга артты. Хәзер ул 466617 сум. Ана капиталын ипотека өчен беренче кертем сыйфатында файдаланганда кыенлыклар туа. Бу проблемага Россия пенсия фондында игътибар иттеләр. Яңа ел алдыннан ана капиталыннан файдалану вакытын кыскартырга мөмкинлек бирәчәк закон проекты әзерләнде һәм хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгына җибәрелде. 2020 елның гыйнварында пенсиялар эшләмәүче пенсионерлар өчен 6,6%-ка артачак. Пенсия фонды мәгълүматларына караганда 2019 елда уртача пенсия 15459 сум тәшкил иткән. 2020 елда ул 16389 сум булачак. Яңа елның беренче көнендә үк яңа тормышка аяк бастылар. Тантаналар сараенда Ойгөл һәм Рубин Магдановлар үзләренең никахларын рәсмиләштерде. Мәҗлестә Лилия Гатинда булып кайтты. Рубин белән Ойгөл 2020 елга ир белән хатын булып кергә тели. Шуңа туйны 1 гыйнварга билгеләгәннәр, әзерлек күп вакыт алмаган. Подготовились на самом деле мы быстро. Волнение так нормально. Почти не волнуюсь, можно сказать. Да, это как сегодня на такой праздник, необычная дата. Как-то продолжение как Нового года мы отмечаем. Пришли на торжество самые близкие, конечно же, наши родители, близкие наши друзья, родственники. Настроение все отличное.
Туйга иң якыннары гына чакырылган, алар яшь парга бәхет теләде. Аңлатылмаслык шундай шатлыклар кичерәбез. 1 январь 2020 ел. Ул менә, как безнең мэрыбыз әйткәнчә, юбилей еллары, минем үземнең дә быел юбилей. Шуңа күрә без аларга бәхет телибез, без бик шатбыз. Магдановлар гаиләсенә никах турында таныклыкны, шулай ук ТССР төзелүнең 100 еллыгы хөрмәтенә истәлекле бүләкне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев тапшырды һәм гаиләгә көнкүреш техникасы сатып алуга сертификат бүләк итте. В ближайшее время, в течение 2020 года, мы могли бы здесь, в этом прекрасном зале торжеств, вместе с ними, с Рубином и Айгуль, провести хорошую церемонию. Церемонию имя наречения. Бу шалының никахлашу сарайында 1 январда үткәрелгән бердән-бер тантана. Шыннан да безнең тарихта бу беренче тапкыр 1 январь көнне без язылышу тантанасы үткәрәбез. Шуңа күрә үзебездә ничектер каушап та дияргә була, бик җентекләп әзерләндек бу язылышу тантанасына. Бөтен специалистлар чыгып, аларга шундый матур тантананы ясарга булыштылар. 2020 елның 1 январында Чаллыда тагын бер яшь пар үз мөнәсәбәтләрен законлаштырды. Республиканың башка ЗАГСларында никахларны теркәү 3 январдан башланды. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Татарстанда 100-нче бала 3 январь көнне туды. 6 январьда яшь әнине һәм улын тантаналы рәвештә Яр Чаллының Кама балалар медицина үзәгеннән чыгардылар. Шул ук көнне быел Чаллыда 1-нче туган сабыйны да өенә озаттылар. 1 январьда төнге сәгать 1-дә Әмир Дудкин дөньяга килде. Ул Ярчалы шәһәрендә 2020 елда 1-нче туган сабый. Дудкиннар гаиләсендә бу 2нче бала. Радость, конечно, в первую очередь, что сын родился, что роды прошли хорошо, медперсонал очень понравился. Приняли все быстро, оперативно, смеялись. В общем, мне очень понравилось. Я Викторию отвез в роддом, получается, 11:30 ночи, перед курантами, получается. И через 1,5 часа она мне пишет: я родила. Это самый лучший подарок на Новый год. Мөхетдиновлар гаиләсендә дә зур шатлык. Аларның балалары ТССРның 100 еллыгы елында 100-нче сабый булып туа. Сабыйга Тимерлан дип исем кушканнар. Көтмәгәндем, 100-нче бала тула дип уйламагандым да, бүген әйттеләр. Бик шат. Чаллы гаиләләрен Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов һәм шәһәр мэры Наил Мәгъдиев исеменнән котладылар, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 2020 елның иң озын ял көннәре үтеп китте, әмма май айы да ялларга бай булачак. Шәһәрдәшләр 1 майдан 5 майга һәм 9-ннан 11-нә кадәр ял итәчәк. Башка бәйрәмнәргә килгәндә, ватанны саклаучылар көнендә 22-сеннән 24 февральгә кадәр 3 көн ял көтелә. 8 март уңаеннан 7 марттан алып 9-на кадәр ял, ә Россия көнендә 12 июньнән 14 июньгә кадәр. Иң кыска ял көне 4 ноябрь халык бердәмлеге көнендә көтелә. Чөнки ул атна уртасына туры килә. Бүген гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 001.